Лилия Закирова табиптан дарулар исемлеге алырга килгән. Ире икенче төркем инвалид. Шуңа кагаз эшләре белән хатыны йөри. 9 ел элек бөерләр эшләми башлаган. Шуңа даруларга гемодиализ үтәргә күп акча кирәк. Тормыш өчен кирәк булган препаратларны социаль пакет буенча алалар. Ходит на гемодиализ. Сама процедура, она... Гемодиализ бик кыйммәтле процедура, берсегенә 8,000 траотнага 3 тапкыр барырга кирәк. Әле шуның өстенә дарулар аласы. Әгәр социаль пакеттан баш тартсак, без аның бер процедурасында түли алмас идек. С 2015-го мы на инвалидности официально уже. Юлия Никитинаның да ире икенче төркем инвалид, ятып кына торады. Алар гаиләсенә бәлә 2010 елда килә. Шуннан бирле бик күп тикшеренү һәм дәвалану үтәләр. Хәзер яшәү өчен кыйммәтле препарат кирәк. Аның бәясе 15 000 сум. Одно время было улучшение самочувствия. Бер ара хәле яхшырган иде, без дарулардан баш тарттык, әмма авыру көчәйде. Хәзер кыйммәтле препарат кирәк. Кешеләр безнең ялгышны кабатламасыннар иде, табиблар сүзенә колак салсыннар. Социаль пакеттан баш тарткан кешеләрнең күпчелеге ялгыш гамәл эшләгәнен тиз аңлый ди табиблар. Әмма яңадан даруларны 1 елдан соң гына алып була. Пациент после онкологии. Бездә бер пациент онкология белән авырып савыкканнан соң дарулардан баш тартты. Соңнан инфаркт кичерде. Дәвалау өчен кыйммәтле дарулар кирәк. Бер препаратның бәясе 6000 сум. Пациент яңадан социаль ташламаны кире кайтару өчен гариза язды. Только одного препарата в месяц. Ухудшение состояния может наступить в любой момент. Хәл көтмәгәндә начарайырга мөмкин. Бигрәк тә шикәр авыруы, онкология белән интегүчеләр өчен дәвалану кыйммәткә төшә. Мондый кешеләргә социаль пакеттан баш тартмаска киңәш итәбез. Чөнки акчалата компенсация дәвалану өчен киткән чыгымнарны каплый алмый. Әгәр дә инде ул баш тарткан икән, без аларга ташламалы дарулар яза алмыйбыз. Бит акчага кызыгучыларга компенсация аена 1011 сум гына. Табиблар бу сумма тормыш өчен кирәк булган мөһим даруларга җитмәскә мөмкин ди. Бу очракта авырулар аны үз кесәсеннән түләргә тиеш була. Гариза 30 сентябрьгә кадәр кабул ителә. Әгәр кеше социаль пакет яисә акча сайлаган икән, бу карарын үзгәртергә теләмәгән очракта ул гариза язмаячак, автомат рәвештә озынайтылачак. Шупан Касымова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.